Білесізме, менің бүйтіл балашақ қиялым баян. Мен сені яратам. Чисті жер тешіктерден кіріп кетердей болып тұрған едім. Шәрә егітлер енді, шәрә егітлер. Шәрә түгілі ярым шәрә, мұна бұлай білден кіне. Бұл тігі, не, қиға атып тұру кетіру. Мен ауызым ябылмады, мен бұлай ұтырып, метем ғаләмәт. Көп мәмәғіне. Лиләләй группасы. Тиран мәғіне. Сәлем, достлар, сіз Жырпіш шоу батлының штираттағы шығарылышын қарайсыз. Бүгін бізде қонақта Кәрим Тинчурин театры актерлары, Татарстанның халық артисті Зульфия Наилқызы Валиева, һәм аның енішесінде Татарстанның атқазанған артисті Рүстәм Ғайзуллин. Исән нәрмісіз, достлар? Исәнмісіз. Несе қол шабамыз? Рахмет, сеңа Зульфия. Рүстәмге қол шабырға керек не үшін дегенде, шынки біз аны Тантана премиясы білән bu indi бик дәрежелі мәртәбәлі премия театр дүниясында тәбрик итәбез, котлыйбыз Рөстәм шын күңелдән. Шын күңелдән рәхмәт. Миңа тәтеләгән зур тантана премиясын сиңа бирелде. Димәк, ул дөрес премия түгел сиңа рәхмәгәш. Юк, инде шаярып әйтәм. Ничек ирештегез Рөстәм әфәнде әлеге премияга? Ничек лайык булдыгыз? Нәрсә өчен шул хәтле бирделәр микән сезгә? Моның өчен махсус тырышу юк бит инде ул. Безгә нинди роль бирәләр, шуны уйныйбыз. Бу чиракта инде менә Кәрим Тинчуринның Жилкансызлар әсәрендә, спектаклендә Сайфетдин. Туктап, монда бүлдерергә торалар сезне. Актер үзе турында сөйләгәндә, ул уңайсызлана, ул әйтеп бетерми барысында. Менә мин ул спектакльне карадым. Рөстәм чыккач та, менә аның роле барышында, мин авызым ябылмады, мин булай итеп утырып, метем галәмәт. Рөстәмне күрмим, образын күрәм. Искиткеч талантлы, әйбәт башкарылган образ булды. Рөстәм бик уялды инде, уялды. Рәхмәт сиңа Рөстәм шушы образың өчен. Искиткеч шуннан да образ кеше бит актерлар бит алар яшиләр сәхнәдә, алар бит уйнамыйлар. Димәк, Сайфетдин һәм Зульфия Рөстәм һәм Зульфия ханым, без уйынны башларга әзербез дип уйлыйбыз. Хәзер безнең беренче тур. Biz birinci turdan başlayırız, ikincisinden түгел. Монда biz ekranға түрлі сүзләр чыгарачакбыз. Алар һәммәсе дә татар телендә, һәммәсе дә кириллица белән язылган. Һәм сезгә әлеге сүзләргә, дөресрәге әлеге сүзләр кергән җырларның берәр юлын, ике юлын җырлап җибәрергә кирәк булачак. Барысы да бик гади, нәрсәсе гади сүзләр гади. Монда инде теге резистор, приставка дигән сүзләр юк. Ниндидер шундый җиңел татар җырларында очрый торган сүзләр. Әзер булсагыз, әйдәгез беренче резистор сүзле җырлыйсы килгән. Театрларда булырга мөмкин, анда бит теге операларда, һәм мюзиклларда, заманча закларда. Димәк, әйдәгез без инде традицияләргә тугры калып, тапшырыбызны башлыйбыз һәм сүзләр дә шундыйрак. Кем беренче басып җавап бирә? Туктагыз, ашмагыз. Бу фальстарт дип атала. Кем беренче баса шул башлый дип аңладым бит, Рөстәм. Кем беренче баса шул башлый. Халык артисты менә ярый инде алай да. Нәрсә кылансалар да дип әйтик. Юк, бу бик уялдым шушы эшләгән. Без юк, әйдәгез булай әйтик. Менә сүз барлыкка килүгә кем беренче булып баса, шунардан инде сорыйбыз. Әйдәгез, әзер булсагыз, игътибар экранга һәм беренче сүз. Гашыйк. Аха. Мин эстрадада гашыйк хәтмә искә төшмәде, бер спектакльдәге җыр искә төште. Ул саналамы? Санала, әгәр җыр булса. Мин Тинчурин театрында эшләгәнче бер 3 ел яшьләр театрында эшләп алган, бу Кариев театры. Ул вакытта Кариев театры түгел. Анда гашык буласым килә дигән спектакль бар иде. Туфан Миңнуллин әсәре, теге Акбайның дәвамы шикелле инде. Анда шундый җыр бар иде, төп герой җырлый. Гашык буласым килә, яраттырасым килә. Калганы исә түгел. Булай да хәтергез бик әйбәт, Рөстәм. Искиткеч юк калган тантана премиясы биргәнсез. Димә, без саныйга инде, монда альтернатива да юк әлегә. Юк, әгәр дә хәзер Зульфия Наиловна исенә төшсә бәлки. Роле әтеге җыр гашык белән башланам. Гашык бул син миңа. Юкмы? Гашык бул. Монда мөһимме соң менә башындамы ул сүз, ахырында, уртасындамы? Мөһим түгел, бердә мөһим түгел. Шул сүз кирсен, иң мөһиме
Сіз инициаторлар булган спектакльләрдән җырлар яңгырыячак. Без моңа бердә Гашыклар гаҗәпләнмибез. тавыннан. Жавап кабул ителде Рөстәм. Бергәләп гашыклар тавында. Бу Менә, бергә-бер. Илдар Юзефның гашыклар Илдар тавы. Юзефның гашыклар тавында җыры бар анда. Әйе, Ниндидер моңнар бар, ниндидер серләр бар. Нәнә гашыклар Тауында. Тавында. Үрдәк аткан идек, нәрсәләр шундайрак булды. Таршылык таңнарыны бергәләп гашыклар тавында. Ну, гашыклар дигән сүз бармы? Әйе, шәп спектакльдә искиткеч. Мин Шоллы театры репертуарында күргән бар әлеге спектакльне. Хәзер бит кинода төшәләр түгелме соң гашыклар? Бик әйбәт булыр иде ул Тавында дигән, искиткеч шәп. Кино төшә. Дөрес. Ишетмәдегезме ни? Нигә без анда юк? Әллә син бармы? Юк. Миндә юк. Димәк, без тамашачы буларак карарбыз алда без. Бәлки чакырырлар. Шәп кино булырга Соңгы тиеш. серияларны. 1-0. Ни дисәк тә безнең кем беренче җавап бирә, шуңа бал китәр, Рөстәм, сезнең Рөстәм. исәпкә әлегә 1-0. Гафу ит, Зөлфия. Ярар. Бер ни дә юк. Тизрәк уйласак, күбрәк бал җыеп була. Игътибар экранга икенче сүз. Ирен. Тагын басасы буламы инде? Бас инде тизрәк, мин белмим. Абы ирен булар тишмә, иреннәре булса да. Иреннәр, Ярый инде, ярый. иреннәрең Әйдә. бер Рифат Зарипов шарлай бит мотор иттеге. Иреннәре күпкән, бик зур буга юпкән, тинда тира-тира-тира-тай. Шундай җыр беләсезме сез? Юк, мин шәхсән белмим. Мин дә ишеткәнем юк. Иреннәре шия кебек дигән җыр ишеткән бар. Юк, ну бар инде Рифат Зариповның андый җыры. Бар, шанабыз. Бар, әйе, Рөстәм. шанабыз. Ялганчы дип уйлыйсызмы әллә мине? Иреннәрең. Мондый тавыш белән гомумән мин 70 килодан күп зур түгел, шуңа күрә Җәмәгать, мин сезнең белән килешәм. Каш турында беләм, күз турында беләм. Ирен турында беләм. Синең кара кашларың, синең кара күзләрең дип. Синең Зөләйлә кызыл репертуары китте. иреннәрең дип җырлап җибәрсәң генә инде шул. Ярар, Рөстәм. Иреннәрең бал, йөрәгең быз. Монотерле ансы бар иде, аннары иреннәре шия кебек бинарисның. Шул минем әле генә шулар искә төште. Дөресенлектә 2-0. Рөстәм, Гафарин. Йөрәк. Зөлфия ханым әйдәгез инде монда. Бу синеке. Бу инде булды. Хәзер искә төшерәсе була. Баска чыган. Йөрәк. Эх, ул йөрәк, серле йөрәк яши тирәндәрәк. Йөрәгеңнән үбәр идем, күренми шул йөрәк. Ай, ул йөрәк, серле йөрәк яши тирәндәрәк. Бу инде безнең балачакта җырланган җыр бит инде. Без яшьрәк вакытта, яшүсмер вакытта. Һәм минем гел уйлыйдым, Айдар Галим җырлаганда, нәрсә икән аю йөрәк дип. Аю? Әйе. Ай, ул йөрәк дип җырлана икән бит аны. Теге аю йөрәк микән, бу батыр кешегә әйтәләр микән? Нигә шуны мәхәббәт аңлатканда аю йөрәк дип әйтәләр икән дип уйлый. Менә яшүсмер вакытта да шундай уйлар борчый иде мине. Анда еш уйлап, миңа ул булайрак айыл йөрәк мәтәм. Инде сүз ул айыл. Айыл дигән сүз бардыр инде дигән шунда ай ул йөрәк дип әйтә икән ул. Минем дә шулай андый фикерләп уйлап йөргән, йокламый яткан көннәр булды. Нәкъ шул темага тагын әйтим әле, гармун алыйк әле дуслар. Кимуннар, хәзер әйтәм, кимуннарны, анда хәзер гармун алыйк әле, бабайлар. Яшьтәге кимуннарны. Кимуннар, мен әйтәм, кемнәр соң ул кимуннар? Кимун дигән кеше бар микән? Нинди кимуннар ул дип. Аларны уятырга кирәк бит кимуннарны. Яшьтәге кимуннарны. Яшьтәге кимуннарны. Кабат уятый әле. Вот. Так что барыбызда да бар икән андый бер беразна булса да. Димәк фикерли белгәнбез. Исәп 2-1. Исәп 2-1. Дәвам иттек. 4нче сорау. Казан. Әйдә 2-2 булсын инде. Әйдә бергә. Әйдә бергә басабыз. Әйдәгез икегез бер юлы бер җырны җырлый аласызмы? Казан, Казан, серле моңлы Казан. Бармы андый җыр? Сез җырлагач, халык артисты җырлагач булырга тиештер. Сүзләрен генә белмим, менә гомер буе мен сүзләр белмим. Көйләрне беләм. Мин искә төштеге. Мин Казанда сине эзләп таптым. Мин Казанда бәхет юрадым. Шулайрак әле ул? Киләле иделнең җиләс җиле дә бар бит әле. Казан кишләре. Казан кишләре.
Бірінші, ейдегі соны кенді, Зульфия ханым? 2-2, әлбәтте. 2-2 болсын, 2-2 болсын. Исәбі 2-2. Біраз тынышланды көңілім, Аллаға шүкір. Ярар инде. Чисті жер тишіктеріне кіріп кетердей болып тұрған едім. Мұнда бет енді конкуренция жоқ, оңнауымша. Бұнда кімнің башына келе, кім үлгірірек бола, шул айтырға тиіштір деп санаймыз. Әйдәгіз, девам етік, олайса, Зілейлі репертуары. Мен деп мәне. Әйе, ең машқұр жырлары. Сен тәлғатны? Мен сені яратам, яратам, яратам. Мен сені барбір өзіме қаратам. Мен сені яратам, яратам, яратам. Мен сені барбір өзіме қаратам. Соны күттім, мина қарарсым екен деп күттім. Қарадым. Зüleyle'ге сәлем. Әфәрин. Лейсеннер. Лейсеннер. Зüleyla битінде эпохал, искиткеш тарихи бір зур групп. Легендар деп әйтінді. Легендар. Міне сол сөз исіме түшмеді. Эпохал деп те айттым. Әлі нәрселер деп айттым. Аллаға шүкір, Аллаға шүкір. Міне ол ғымымен татар жырларын нешіктір өзі біздің милләтке генә түгел, шит милләтләргә дә, башка илләргә дә күрсәтте, аңлатты, сиздерді, һәм татар маңын күрсәтте. Менә бу әлеге группаның популярлыгы, шул хәтле халык тарафынан яратылуы нәрсә белән бәйле дип уйлыйсыз? Сезнең Матур кызлары белән беренчедән. Өчесе дә искиткеч матур. Менә төрле сорттан. Ие, шулай дип әйтәләр ие. Аннары безнең эшебезнең дә энергия бик көчле. Лейсан Мәхмүтова айруча бик көчле энергия. Лейсан Закирова бик обаятельный, матур, добрый кеше. Ә мен инде просто матур. Һәм беләсез, мен Зüleyla турында нәрсә әйтәс килә. Минем фикеремчә, һәм минем белән фикердәшләр күптер, минем фикердәшләр бу хакта. Гомумән татар эстрадасы тарихында менә шулай ташкын булып килеп кергән төркемнәр юктыр. Алар бар, тик бу дәрәҗәдә үк ташкын булып, вулкан булып килеп кергән ниләр һәм үз шушы дәрәҗәсен саклаган төркемнәр юктыр дип уйлыйм. Рәхмәт. Безнең бер тапкырда алышынмады состав. Бер тапкырда. Чит кеше кермәде. Безгә менә 25 ел булды. 25 ел булды. Бу ел. 98дә оештык. Хәзер ничек? 24? Узган ел булган инде ул. Узган ел булган 25. Шулаймы? 35. Гасыр ширеге. 25. Әле без официаль рәвештә игълан итмәдек, таркалдык дип. Ширек гасыр бит. Бер дә үзгәрмисез. Аллаға шөкер. Үзгәрәләр. Тагын да шәбрәк. Өлгерәләр тагын да шәбрәк. Аллаға шөкер. Легендар ташкын булып кергән группа булмагандыр диде Рөстәм. Ругайда төркеме? Әйе. Мин дә шулай. Көлдермәгез зинһар өчен. Исеме генә бер нәрсә ул ташкын булып килеп кирде түгел инде ул. Теге кисәк искән җил булдымы нәрсә? Заман егетләрен, Казан егетләрен әйтеп булганда ташкын булып килеп кергән егетләр төркеме дип. Без теге ул бит безнең эксперимент рәвеше генә булды. Ул безнең беренчектә төп менә шуңа җигелеп эшләгән булмады. Теге җыр кирәк булса яздырып алабыз да тизне, аннары бер кая чыгыш ясап алабыз. Ул ничектер күңел халәтенә туры килгән эш егет бераз гына иҗат итеп алды дигән. Шанасымы бездә шулай башлаган иде. Ну, сезнең бит башланган һәм дәвам иткән. Без дәвам итмәдек, чөнки зря. Димәк, икегез дә легендар группада булдыгыз. Аллаға шөкер. Сез шуның өчен чакыргансыз. Әйе, монда инде икегез дә театрда эшлисез, икегез дә җыр белән мавыгасыз. Ругайда төркемен легендар дип ишеткән юк әле. Минем өчен шәхсән һәм минем кебекләр күп дип уйлыйм. Ругайда төркеме ул ничектер теге менә безнең авторлар арасында да андылар күп. Белми яшәгән булыр идек Ильяс белән Марселга сәлам. Кайчак теге фидбэк җитмимесең инде теге син язасың, яздырасың, ә инде менә бу обратная связь бик үк килеп ирешмәгәнлектән кайчак сүрелә, менә еллар үткәч аннар дәвам итәсе калган дип уйлап куясыңдыр бәлки. Дәвам иттек әйдәгез, исәп 2-га 2. 3. 3-2. Мин сине яратам дип 3-2 булды. Дәвам итик. Киләсе сүз мәхәббәт. Иде Рөстәм. Менә мәхәббәткә багышланган, мәхәббәт турында, мәхәббәт сүзе булган җырлар бихисап. Но күңелдә инде мәхәббәт инде кайларга куйманы.
Неге? Қара бүтін жырның икішер юлығына істеймін неге? Шулай, міне, әкейі бар. Анары аның тоғында шәбірәктігі проигрыш. Папарапам, папарапам. Тауларға қашты сандуғаш. Мен аны ізілейм мәне. Ол шул жыр мұсың, үлі бұтан Шул жыр. Әйе, шул. Та-да-да-дын, та-да-да-дын. Бас гитараны. Жауап қобыл етілі. Якшамбетов әфәндіге сәлем. Бұл моторик трибуняны. Сіз нешіктір гитарада күшеттегі занты мотор? Йо, сізге шылай түйілді ол. Гитара болса мен бұлай тұрайым. Мен де гитара деп ойладым. Мен де бас гитара деп ойладым. Ұзын гитараны тұтқаш былай. Мен құраллар бойынша, ойын құраллар бойынша, любойында ойын. Ойнап көрсетілім. Италиян, гитара. Курай. Курай ауырап нерлер негедір. Келішмей. Білесіз ме, менің бүйтіл балашақ қиялым, баян. Италиян ойнайсың ішсің спектакльді. Оны ойнауды тәйтіп болмайын. Спектакль ішіңіне менің көңілім, әр күзәнәгім, жүрегім баянда ойнай. Менің әти баянда ойнай. Анда абай баянда ойнай. Мәрхум бабай баянда ойнаған Файзулла Туешевта үйренген болған. Сен үйренген болса. Вот, міне, бармақлар ермейінді міне. Көңіл шул баян тауышларын, талиян тауышларын ешіткәш, міне көңілге, жүрекке май болып ағылайын шул. Әлі яры ойнай білмейм, бітін кішінің башын қатыр бітірген болайым. Үйде туырлары еменен күн сайын баян ойнарым ойнай білсем. Деп ойлайсың дейін ол қазір. Біздің кебек кішілер көбейінде оларсың. Есәп ішке іш. Девам етеміз. Тағын сөздер қалған болса. Сандуғаш. Енді мұндай кішілерге мұндай сөздеріні білуі. Сандуғаш. Kitme, sandуғаш, тауыш, ішләмей бүген. Ішлей. Деп қой. Еде екі бірге. Сандуғаш, бірге дейдің. Сандуғаш, сен кетесің, мен қалам. Міне, ауырып тұрам әзірек, аф етесіз. Сіз бірде әйтмеген болса, бірде сезілмес. Тағын енді жыр, сандуғаш тұрын. Болды, жетті. Біреу жеткен енді. Сандуғаш кірді көңілге жырламын, көзім мәне ансын жырладым енді. Eyde тізіп кеттік сандуғаш. Eyde сандуғаш. Eyde сандуғаш. Мұнда енді тауыш керек түгел. Мұнда енді тауыш керек түгел мәсілі. Енді тауыш білен де жырларға яры. Сен гіне аңлай аласың менім еш жүрегімді. Жауап қобыл, дүртке іш болды, дүртке іш. Дүртке іш Рүстем, құлтысақ бұла уже. Әкіріңіне давам етек. Еш. Ох, сыңғы сөз. Еш. Рүстем. Назбақ керек түгіл мена. Eyde. Ней? Әлі сойлана. Eyde. Мына Илнас дұсмында қараптыра екен. Яш ғымыр бір ұзғаш, келмей ол яңадан. Шулық ике ел әр вақыттағы шайысты. Яшілікті сүйген яры сағындым келі бар. Хаман көтем сені деп әйтір кебін. Шунда искиткеш матур сізлер жырлайсыз Зуфиян айлыны давам етігіз. Көп мағына. Лиләләй группасы. Тиран мағына. Шырғымыр қалды ойырақта. Ярыр, Гүлшат Зайнашева сөздері бейто. Дүртке дүрт, жамаға, дүртке дүрт. Біз түгені. Бірсі. Внедорожник шекілі, дүртке дүрт. Полный привод. Бейі. Парам-парам-пауш. Шәп шағыштыры болды бұл. Әйдегіз келесі турға күшек, мұнсында бітті, дүртке дүрт болып тамамланды. Мұнда енді клипінің нендедір бір кадрында тоқтатабыз, әлігі кадрын сізге көрсетеміз. Һәм ол кадрда біз нәрсенедір яки предметні, яки жанлы әйбірде болырға мүмкін ешірдік. Сізге әлігі ешірілген әйбірні білірге керек болашақ. Әгер де вариантларсыз әйте аласыз екен, сізге 2 балл істелі, вариантларны әйткеш
дұрыс жауап шыға екен, демек сізге 1 балл. Дұрысын айтканда мен бір нәрсе де аңламадым. Мен де аңламадым. Ішлеп қарағаш. Сіз оны өзіңізге яшіресіз ме нәрседір ясап? Или ол клипінің ішінде... Онда клипнің кадрында шақмақ кебек нәрсе бұйалған бола деп айтты. Ол қапланған, сонда нәрсе екен біз... Шуның астында нәрсе... Оның үшін бек көп клиплар қараға керек, менің клиплар қараған жоқ дерлік. Мында енді интуиция деген. Интуиция деген бір бар біріншіден һәм вариантлар деген бізден мында вариантлар болашақ. Әйдегіз бірінші биремге ихтибар етик һәм мында бұл Кім соң әлі? Иркені. Ирке міне Абылханова? Ирке бұл. Уразова, Ирке, Абылханова. Үш вариант болды мұнда. Так, нәрсе бұларға мүмкін мұнда қолда? Бір қолында... Қолында нәрсе ие? Бірісінде... Еден мантик ізлеп қарайбыз Зульфия бірге. Eydi. Bu kovboy şləpəsi kiyən. Kovboy kiysə, olaysa belki может nedir? Birər... Şabarka? Yox, ota тұрған бір құрал. Bulurğa mümkün. İkinci kolunda bu sumka değil mi? İli oltaya kostyum. Sumkadan шығарған да ол не? Отырға. Onda ақша қойырға мүмкіндер теге шындай сумкада. Оның қаршында кім басып тұр? Бір недер жігіт енді иратқа ақшаған. Ол егітке мөнәсәбәті нинди аның? Оның гәүдә түзіліші позасына қарағаш бик не бұл. Не очень доброжелательно настроены дейербіз. Шпага шекілді. Кит мыннан дегенірек. Кит мыннан. Вариантлар болмаса айдегі. Недер құрал енді мұна, я пішақ. Сібірке. Сібірке? Менікі пистолет болсын. Сібірке пистолет? Татарша пистолет нешік боласың? Пиштанат. Пиштанат. Әйдегіз қолдырыға емес сіздің Сібірке, һәм? Пистолет. Пистолет. Сібірке пистолет. Вариантларда Сібірке дегені бар, биті дегені бар, һәм ойын құралы дегені бар. Әйдегіз Сібіркені қабыл еттік, вариантларсыз һәм дұрыс жауап. Дұрыс Сібірке. Сен мұны қорағансың? Дұрыстен, нешік болды бұл? Bu tege ne? Kıyık atıp durup gidiyor. Atuqtaq da işlep siz bizge 3 variant bermediniz soң. Yok biz bit aytdık, eğer de variantsız aytasız iken 2 bal sizge istele, eğer de variantlar yok iken biz Сиңа 2 bal, сен variantsız sizge ayттың. 2 bal, ayı, hiçliksiz Rüstem. Анда нинди вариант бар еді? Бита? Сібіркі биті һәм ойын құралы деген. Ойын құралы. Рүстем, сен молодец. Музыкаль ойын құралы ғадет. Мен... Молодец, бұлдырасың. Әфәрин. Мен шоққаттым өз өзіме. Тантана премиясын алғашта бұл қәлі шоққатмаған еді Рүстем. Қазіргі кебір. Ярар, кеттік. Тантана премиясы ол Сібіркі гіне түгел. Давам етек, екінші берем. Қызық еме? Тек, мұнда біз енді әйтек, бұл Гүзел Уразованың «Күштәнәш» клибі. Коробкада... Қорағаның бар ма? Күштәнәш, қайда менен Күштәнәш? Коробка ішінде нәрседір ошаларда қойылар. Но мұндан бір неше айлылық болса тігі килоярым прәндік бек актуал еді. Мұнда қобатламағандардыр енді, değil mi? Так. Бәлки бұл ендір құлақ алқасы мекен, бірер брошка көбік әребе мекен. Сіз қатырламайсың бұл клипнің? Жоқ. Анда Асхат Хисмет. Бәлки, бегей бәк кішілер. Мен білмейм бет Рүстем. Оши тұрған әйбір түгілдір енді. Міне мұнда Әби білен бабай тартманы коробочканы ашалар. Ол тартмаларға қоян келген? Кішкіне құрен. Аларға ол тартманы берелер балалары. Күштәнешке? Күштәнеш. Балалары күштәнеш. Оларның нелері күштәнешлері алышына. Балаларға деген күштәнеш кете Әби білен бабай. Смартфон енді алайса? Әби білен бабайға. Телефондыр еме? Балалар енді үлкен енді, аларының өзлерінің балалары бар. Әби білен бабайға деген бүлек, ләге Уразова білен Илдарға. Смартфон дедің ме? Yok, variantlar yok. Variantlar yok. Әйдәгіз вариантларını айтабыз. Әйдәгіз. Вариантлар. Ақша, сертификат, яки білезік. Білезік менімше. Білезік, Рүстем? Сертификат. Сертификат. Реклама енді ендір клип түшіруші организация. Яшырын реклама. Клипта бет ақшашларға керек. Әйе. Демек, әйдәгіз жауап қабыл етілді. Сертификат, недер бүлек сертификаты болырға мүмкін. Хәм білезік. Әби білен бабайға, әбіге енді білезік мәселен. Болсын дей. Әйдәгіз жауапын текшіріп қарайық. Ақша. Мәселеп yazылғансың тұқта. Подарочный сертификат деген. Подарочный, молодец, Ғайзулин, молодец. Подарочный сертификат. Міне, онда олар подарочный сертификатны алардан да спаларға кеттелер, массажларға кеттелер. Әттігі алышыңнан бөлеклер сәйді? Алышыңнан бөлеклер. Дұрысың, олар Білмейм. конный прогулкаға баралар мен шында. Малай. Шулайра кесте қалған. Демек, исәп ішке 0, әлігі турда. Міне,
Әйбәт түгел, конечно, но ушулай дип әйтим. Зөлфиян әлемсі? Yok, buldu. Мен менен нектер шулай Рөстәм алга китә, аннары ничектер йомылып Зөлфия ханым сезгә Бергә театрга кайтасы бар бит әле. Миңа просто рәхәт. Бер машинада кайтмыйсыздыр бит. Шундый рәхәт. Бер машинада әлбәттә. Мине машинада әле җитмәс. Белмим алып кайтырмы икән. Моннан соң Әле спектакльдә сәхнәдә бергә буласыз, очрашасыз. Бүген кич, иртәгә кич. Бергә уйныйсыз инде. Рөстәм, син бер дә уйламыйсың шуларны, әйме? Әйдә, акылыңа киләле син. Уйлый башладым, соң булса да. Әйдә. Соң булса да 10 булса да. Алга таба карарбыз тәртибен. Зөлфия ханым, Рөстәм, сез икегездә бит юк, әйдәгез экраннан әзрәк борылып алыйк. Менә сез икегездә театр артистлары һәм икегездә әле эстрадада да Рөстәм журналист та буларак Журналист ук димәгез инде. Ну, алып баручы дип әйтәгем, радио алып баручы. Диджей дип әйтергә бик дөрес түгелдер. Радио алып баручы һәм сез шулай ук Зөләйлә Төркеме әле актерлык сталыгында Апуш студиясында. Әле генә күптән түгел генә бик зур җиңү белән кайттылар. Афарин, Петербургка барып беренче урын алдылар. Халыкара фестивалендә. Менә минем сорау шундый, ничек барысында өлгерәсез һәм җыр ул бер стезя дип бер юнәлеш бит инде, актерлык икенче юнәлеш, остазлык ул өченче юнәлеш гомумән. Ничек менә бу бөтен Берничек тә өлгермим. Берсенә дәме? Менә булдыра алган чагына яшим шулай. Менә ничек бара? Кайсына өлгерәм, шуны эшлим. Алар бер-берсенә комачауламый менә минем очракта. Кайсысы күңелгә иң якын? Әлбәттә театр. Театр якынрак. Әлбәттә. Ул төп эш. Без бит бөтен графикны, аннары бөтен эш тәртибен без төзибез театрдан, репертуарны алгач театрның эш тәртибеннән соң. Аннары гына хилафлык килмәс өчен, аннары гына без башкаларын менә шулай итеп катнаштырабыз шул төп эшкә. Минем иң менә теге уңай ягы якын булуы. Менә театр 13-нче йорт күрәм, менә радио 15-нче йорт. Һәм монда Ерак түгел Мен театрга килгәч тә Рөстәм диванда йоклап ятайын мәйтәм. Эфирдан чыккан иртәнге эфирында мәйтәм театрның репетициясына әзрәк вакыты булып ял итеп ята. Әзрәк. Булгалый шул. Хәл җыя. Җитәсең инде, ул бит юк бит ул шундый рәхәт. Ничек аннардан баш тартып була. Иртә белән торулар бит ул җиңел түгел, аеруча 5тә торып китәсез. Гаҗәп инде, сез ничәдә 4тә торасыз түгелме соң, 5тәме? Юк, 5тә торам мин. 4тә ук түгел. Рәхәтләнеп йокы туйганчы 5-ка кадәр җоклыйм да. Сикереп, җиңсезләнеп китәм эшкә, Аллага шөкер. 4тә генә әле банкеттан туйдан кайтып җитәсең дә. Аннары 5-кә рәхәтләнеп барасың, җырлый. Димәк, ярар. Дәвам итик. Исәп 5-0, исегезгә төшереп китәм. Киләсе биремне карап алабыз. Безгә таныш йөзләр. Ой, таныш йөзләр. Мин генә юк монда. Артагы кызлар аеруча бик таныш. Рөстәм, син моны беләсең инде. Үзем дә хәтерләмим. Син моны беләсең. Рөстәм Гайзуллин хәтерлим, но Сезгә Рөстәм караган клипларны җыйгыз. Әле караган гына түгел, Рөстәм моны карамаган, аның самокритикасы күп. Мен исәпне шуннан да хәтерләмим, чөнки ул теге сценарийга язылган исәп түгел. Рөстәмнең кулында Юк, кулында түгел. Әйдәгез, менә Рөстәм, нинди гомумән җыр иде бу? Данир Сабировның җырасын мин беләм. Данир Сабировның җыры икән, мин дә хәтерләйм. Мин җыр икән исәп түгел. Нинди җыр икән? Мин шул хәтле күп клипларда төшәм, хәтта аларның исемнәре. Юк, мин беләсезме? Мин шундый хәтер кыска. Менә мин мәсәлән, бая гына Кариев театрында җырланган җырларны искә төшергән идегез хәтер. Юк, ансы бәлки ул башка төрле. Менә Иләнгәч гомумән хәтер кыскара ул. Соннарга, мәсәлән, сатып алган әйбернең бәясен, менә мин кибеттән менәм, өйдә аста кибет име? Хатын сорый мәсәлән, моны күпме алдың? Хәтерләмим. Син абыжырга тиеш түгел инде Рөстәм. Белмим, хәтерләмим. Һәм менә шундый бай кеше, нигә син карап йөрисең, нәрсәне ничек? Хәтерләсәң белсәң бай булыр иң әле. Һәм менә монда әйберләрне чәп тора истә калмый мин. Текстлар ничек истә кала? Рөстәм театрда бит аны. Бәлки шул текст белән тулганга күрә башка әйберләр калмый. Бәяләргә. Текст бит ничек истә калдырмыйсың? Ул син эшең бит инде хезмәт, ул безнең. Без бит текстны аяк белән өйрәнәбез. Гәүдә белән, аяк белән. Беләсезме шундый? Юк. Ничек менә кеше сорый да, күпме текст мәйтәм, булай гына бер урында утырып, конечно, өйрәнә белмисең. Аяк белән язуны беләм, аяк белән. Ни ул башка. Анда мизансценалар булмый. Анда мизансценалар. Эш процессында сиңа ул өйрәнелә. Менә мәсәлән, мин анда басып бер сүз әйтәм дим, ана Рөстәм янына килеп, нәрсәдер биреп, нәрсә бүтән сүз. Ул ни хәтердә шулай итеп кала психофизик. Мизансцена белән бергә.
Шуңа күрә аяк өйрәнәсез. Аякта өйрәнәсез инде. Аякта. Ну шулай аны теге Аяк аша керәсез. шундай әйтеме бар инде аның. Шулай әйтеме бар. Димәк, әйдәгез болай, Рөстәм Гайзуллин бу очракта ничә бармак күрсәтә? Зульфия, мен монда сон күрсәтәм. Менә исәп, мәсәлән, 5-кә, анда ничә, әйме? Аңладым. 5-кә ничә? Ничек күрсәтәсез анда? Счетны күрсәтәдер. Нәрсә күрсәтәсең? Монда 5, монсында 5. Ага, тегесендә 2 име? Белмим бит, менә истә түгел. Коралы сорыйм, име әзрәк. Икенче алай булышмас инде ул. Анда прозрачный сон итү. Икенче кулында ничә бармак? Вариантлар бирегез әле миңа. Булмаса вариантлар әйтәбез. Юк, тукта, ашыкма. Ашыкмыйбыз. Монда вариантлар, ул сиңа 3 вариант бирә, әйме? Бер карасам, бармакта 5 кенә бар, кулда 5 кенә бармак. Синең йөзеңә карагач, Син нигә әйтәм, син дип әйтергә мөмкин, име? Юк, мен монда исәп игълан итәм. Анда ниндидер дөньяда булмаган телдә сөйләшәм мен. Кесеме шөлөмми калама сөйләп калмалар шундый комментатор, име? Һәм, нана тик шунда не. 2 димәк, име? Юк, нидер мексиканецка охшаган бит менә монда. Охшаган. 2 дип күрсәтә. Әйтәм бит, ул сценарийда язылган әйбер, бәлки сценарийда язылган булса, ул истә калар. Монда мин үзем башымнан гына исәп күрсәттем. Шуңа күрә истә түгел ул. Вариантлар кирәкме? Вариантсызмы әйтәсез? Уйлап кара әле. Вариантсыз булса бит күбрәк була. Нишә ул? Нишем икән? Юк, вариантлар кирәк. Ну монда Ничә вариант? 2, 3, 4 булырга мөмкин. Ул 0-да күрсәтергә мөмкин була, яры. Ну әйдәгез, 1, 3 яки 2. 3-не күрсәтү җайсыз. 5-кә 1, 5-кә 3, 5-кә 2. Күрсәтмәгәндер. Булай 2 инде. 2. 2 бар вариант? Ничек уңайлырак инде, монда шулай күрсәтергә кирәктер. 2. Ну, булай да булырга мөмкин бит, не? Юк, бу. Уңайсыз булай торып. Хотя белмим. Рөстәм гомумән монда үзенә охшамаганмы? Яшьрәк бит әле вакытта. Илфак һаман шул. 1 дисезме? Ха? Белмим, әйдәгез, берәрсен сайлагыз. Һәрберегез мөмкин сайларга берәр вариант. Әйдә, Зульфианалин син әйт. 2. 2 булсын. Ярар, ялгышсам ялгышырмын инде бер нәрсәсе. Юк, минем вариантларым. 2 булсын, ярар. Димәк, әйдәгез, дөрес җавапны ачык. 5-кә 2. Ничек булды? Афәрин. Булай, булай. Булай икән. Исәп. Монсы булай, монсы булай. Исәп 3-кә 1. Исәп не стандарт, бер кул булай, бер кул булай. Актер, нишәтәсең инде. Юклаганы тантана премиясын бирмәгәннәр дип кабатланабыз. Үтерәсез инде. Как минимум шул клип өчен бирергә кирәк. 1 балл Зульфия ханымга. Киләсе бирем соңгысы. Монсы инде Зульфия ханым сезгә якынрак. Әлеге Безнең клипме? Әлеге җыр. Җаныкайларымла инде мин. Яшел карбызмы ул? Яратам шуларны. Менә Карагыз. Сезгә әйтергә кирәк, менә монда карбыз. Нинди төстә? Карбыз. В смысле нинди төстә? Ул гадәти төстә түгел. Ул юк, ул бит. Хәзер монда төс үзгәртелгәнме? Юк, ул клипта Без ул клипны монтажлаганда ук безнең башка шундый фикер килде. Арбуз гади булмасын. Ну, гади түгел бит, яшел дигән. Арбузларны без буядык эшен. Буядык төрле төсләргә. Гениально. Кызыл. Тегесе яшел, синдә башка төсеме? Әйе. Әйе. Бу монтажда буялган әйберме? Монда карбызмыни, без монда. Әйе, карбыз. Юк, Зульфияның кулында да карбызмыни. Нинди җырсың бу? Шунысын әйтик. Мин сине яратам. Синең Дигән кара кошларың, синең кара күзләрең, синең ягымлы сүзләрең, яна минем йөзләрем. Менә шундый хәрәкәт эшлидек без. Менә калган бит ул нидә тәңгә. Сингән ул тәңгә. Без бит аны ничә еллар буе. Теге әйтүче, төннә уятып сорасалар да. Лондонда да, Парижда да җырладык, Төркиядә җырладык. 50 кайсы чит ил шынап әйтәм, Лондонда да җырладык. Шанабыз. Без лордлар алдында шушы җырны җырладык. Лордларны менә шулай итеп бабочкасыннан гасон тартып булай чыгарып, әйләндерә бигидек шулар белән. Астагфирулла димәдемсең лордлар? Яннарында утырган әбиләре шок каттылар. Китаннан дип Астагфирулла. Шуннан соң Казанда универсиада үтте. Анда дөнья чемпионатлары үтте. Шул лордлар аркасында бит. Лордларга кем ул татар кызларының нинди икәнен күрсәтте, әлбәттә. Зөләйлә төркеме.
Менә бит. Әйдәгез корбызның нинтистей. Сара. Сара. Зәңгәр. Зәңгәр. Зәңгәр булырга тиеш бугай Рөстәм. Яра булсын. Димәк, әйдәгез дөрес җавап барыбер яңгырады. Без вариантларны әйтеп тормыйбыз. Дөрес җавап зәңгәр төсле арбуз. Шундый ук мыни иде. Шулай булган. Сез кушкансыз бугай тагында. 25 ел элек. Алайык түгелие. Сез аны әзрәк тагында ни иткәнсез. Контраст бәлки шул. Но 20 ел элек цвета бик передач. креатив идея иде. Бик. Искиткеч әйтәм бит шуны. Сез аны монтажда боядыгызмы, краска белән Монтажда. Монтажда. Монтажда инде. Ул вакытта шундый мөмкинлекләр бар иде. 20 ел элек. Карбызны яшел ва сары төскә, зәңгәр төскә буя инде. 20 аха. Кара син. Шулай. Әле без анда белсәгез, менә сез ул клипны карагыз әле яңадан. Нинди журнал карап утырабыз без анда? Playboy инде. Азат хатын. Шундый Speed Info. Анда егетләр, шундый менә ярым шәрә егетләр, шундый кызынган ниндидер нәрсә. Юк, карагыз әле, ул кызык ул. Анда әз генә күренеп ала ул. Юк, мин шәрә егетләр. Журналы кызык ма? Мунчага да баралар. Журналы. Журналы шундыйрак. Махмутова. Монда әйтергә ярый иде ул аны әйбер. Нәрсәне? Махмутова хисләнгән. Менә шул нинди журнал караганыбызны. Сен нәрсә белән буядыгыз соң? Ашарлык булмагандыр инде? Буямадык ди монтажда буядылар. Цвет ниләр тегә. Әйе, монтажда. Нинди журнал карадыгыз? Азат хатын. Playboy диби. Playboy. Юк инде ул алай ук түгел. Ниндидер журналдан менә шундый битләр таптык инде. Шәрә егетләр инде, шәрә егетләр. Шәрә түгел, ярым шәрә менә булай билдән генә. Какая разница безнең татарда? Ярым шәрә булган шәрә инде ул Без әбиләр. тәртипле кызлар идек. Бик кыю булсак та, без бик тәртипле кызлар идек. Ләкин яшьлек барыбер яшьлек бит инде. Нәрсә дисәң дә барыбер әзрәк Башка ромашкалар куйган. мөгез чыгарасы килә. Димәк, сез гаҗәпләнәчәксез, әйме? Ләкин бу турда да исәп эшкәш. Татарларның матур сүзе бар. Тигез яшәгез. Тигезлектә булсын гомер дигән. Тигез мин генә. Менә тигез барабыз бит Рөстәм. Шуңа күрә бездә Алланың биргәненә шөкер. Ике якны тигез күреп рәхәтләнеп яшибез. Атланып шулай. Һәрбер гомерләрегез бәхетләрегез гомерле булсын. Әй. Димәк, үткәнендә дә ничә булды, тигез булды, монсында да тигез. Дуслык, хикмәт. Нигә эшкәш бит? Шулай. Юк, булар бит вариантсыз әйтте Зөлфия апа. Барасы бар минем машинага утырып. Әйе. Димәк, исәп эшкәш, без киләсе турга күчәбез. Киләсе тур монда инде рәсемнәргә, дөресрәк эмоджиларга карап, алар бары бер ниндидер шылбыр белән, логик шылбыр белән бәйләнгән. Һәм инде сезгә бары тик җырны аңларга кирәк булачак. Башлап карыйк. Әйдәгез, беренче бирем. Бергә бастык. Кем беренче? Синеке басылган беренче. Парбалдаклар кияләр бит парлап гомер итәргә, берсен-берсе хөрмәт итеп, алтын туйга җитәргә. Парбалдаклар кияләр бит парлап гомер итәргә, берсен-берсе. Кайсы? Нинди? Пары балдакларлар, вәгъдәләшкән парлар, берсен-берсе сөйгән ике яр. Тик бер генә булсын, гомерлеккә калсын. Карал икесе дә туры килә ич. Нишибез? Балдаклар. Парлар. Әйдәгез, сезнеке Парбалдаклар кияләр бит. Монда Бергә гомер итәргә. Бергә гомер итәргә. Әйдәгез, сезнеке дә туры килә. Сезнеке дә туры килә. Булай пар балдаклар алар. Вәгъдәләшкән парлар. Монда якынрак булса да, ләкин шулай да әйдәгез, Зөлфия апа. Бүген Рөстәм дөрес нитте. Юк, Синеке дә бик дөрес булды. Туры Ник алай дисең син каралы? Исәп бергә бер. Әйдәгез булай әйтик. Исәп бергә бер. Безгә жалко түгел. Пар балдаклар кияләр бит парлап гомер итәргә. Менә парлап утыралар. Дөрес. Икесе дә дөрес. Икесе дә туры килә. Идеальный туры килә икесе дә. Әле вәгъдәләшкән пар балдаклар. Зөлфия апа, Парлап гомер итәргә. тынычландык. Әйе. Сез теге бердә Булды бит инде бал. булды бит инде, әйе. Алга таба дәвам итәбез. Кызык булдымы? Кара ничек туры Вообще кыз булды шундай. Икесе туры килде, чынлап та инде. Шок, Сез аны уйлагансыз микән шул ике җыр туры килә дип? Юк, алар аны уйламаган. Без монда шул хәтле зыялы кешеләр килер дип уйламаган идек. Мин әле әйтәм, кара әле Зөләйлән репертуарыннан ничә җыр куйганнар, миңа теге күңелемә рәхәт булсын. Махсус. Алайса уйлаган идек, әйе.
Нәқ шулай Зілейленің репертуары Әлі кешегі де ойладым әлі деген. Рәхмәт сізге. Йоқлар алдынан шуны ойлап яттым, йоқлай алмыша. Әйдәгіз, икенші композицияны біліп қарайық. Нешлейбіз? Ялғыз аққыш нәрсе? Күл айырылмағыз түгіл. Қанатлар, құшылар, қанатлар. Бір ялғыз Рүстем құсуда, ялғыз құш. Әйтіп бердігіз бітінде бүтін нәрсені. Суда, ну мен оны сіз жырын бермейм. Ялғыз аққыш суда айырылған, қойырылған нәрсенді. Ялғыз, қазір ол бірінші түгіл. Ай қайырылған қанатлары. Бірінші нәрсе соң әлі. Су бітінде, су. Су бойында ялғыз аққыш қайырылған қанатлары. Қанатларны қайырау, айырылу ғазаплары. Айырылмағыз, айырылмағыз, болса да сәбәплері. Қанатларны қайырау, айырылу ғазаплары. Сәбәплері. Әфәрин, бірге ике, есеп, бірге ике. Демек, мұны әбет уйлы-уйлы сөздерді түзә. Ишу? Мен енді қазір Зülfiye апаны тыңлап сөздерін ешітіп, Рүстем біләшек енді қазір деп ойладым да. Ол білді енді ол, басмай ішегін атыра. Әйе. Айтасы бар, қатырлейміз. Әйе, істі, әлі де есімді. Әлі істі. Әзір Рүстем басы. Демек, давам етейік, әйдегіз үшінші сұрау. What? Йөрәк. Ән? Мәхәбәт. Мәхәббәт түн. Шәһәр. Түнгі шәһәр. Ну, түн инде, түн болсын. Түн. Мәхәббәт, түн. Әйтмә, сен бізге бұлышасың қазір. Бұлышма, біз бірге. Бұл бит бәхет түні, аңлайыр бәхетіңні, тек йықлама, егет, йықлама. Әфәрин, жоқ, дұрыс түгіл. Жоқ ма? Жоқ, міне мұнда... Әматуры. Бұл апсе дұрыс түгіл алайса сіздің? Жоқ. Бұл жырға тұры келмейіз. Міне мұнда... Ау нешік нәрсе дейдігіз... Олай түгіл ма? Ерек. Міне мұнда біте тұрған, міне әнд бітінде ақыры... Түнле біткен мәхәббәт көрістім. Сыңы... Нәрсе? Мәхәббәтнің сұңғы түні, сенен әйтті мені. Сиңа бәхет бирер яңа пары. Мәхәббәтнің сұңғы түні, ул бәхетле итәр мине, сине. Сиңа бәхет бирер яңа пары. Ол Сабырханның жыры инде. Мәхәббәтнің сұңғы түні. Син бәхетле, мин Мәхәббәтнің бәхетле. сұңғы түні. Син бәхетле, мин бәхетле. Шулма? Алайса Рүстемге бал бұлайын. Рүстемге бал, е. Рүстемге бал. Демек, исәп... Тигізленірге тиіш. Тигізленірге тиіше, екіге екі. Тигізлейбіз аны, тигізлейбіз. Бірсі. Алайса сізге алдан оғайтырға мүнше берім қалғанымды. Әйдәгіз дәуім етейік. Оба, шешке, шешкесінде шешке. Так, шешке. Шешкелерінің неге керегі бар? Үзіп берір кішің болмаса. Шешкелерінің неге керегі бар? Үзіп берір кішің болмаса. Нәрсе сұңу, көкте янған қияш, өз қияшың балқып тұрмаса. Жарағына дұрыс түгіл бұғай. Yok mu ne? Дұрыс. Дұрыс деме? Дұрыс, Мұнда сұрау, шешкелер бар, һәм сұрау. Нәрсеге керек алар, шешкелер? Эшке екі жамағат. Мен мұнда ойлағаным, ненде шешке жетмей екен мұнда тағанды. Афарин! Құрқыттың. Мұна, біраз дәртлендіріп жібердік. Қорқытып жібердік, әскі бірек. Сискендіріп. Девам еттік кейдегіз. Шылайық сұрау? Езушілерінің неге кер? Мен білем. Рүстем, бас! Бас енді. Сен бас енді. Жоқ, тегізлейміз әйді. Жоқ, тегізлендіріп. Рүстем. Ну, бек жегел жырлайды. Йоу! Рүстем.
Рүстем. Икенчесе янмый. Мен білем, ну Қалайша Рүстем. мина Әйде, 10 әйде. секунд. Біздің ада мүмкінліктер болашақ әлі Рүстем Әйде, үшін. әйде. Бар ма тағын сұрау? Сұраулар бар әлі. Yok, қарты кезлер әке. Yok. Әйде, Рүстем. Білмеймін. Суда yüzüyorsun mu? Мен сені көрмей төзе алмаймын, сен төзе аласың ма? Суда yüze аласың ма? Мен сені көрмей төзе алмаймын, сен төзе аласың ма? Бұл енді тігі қорайда үйренушілердің ең бірінші күйі болғайынды. Айтан бет жеңіл. Әлі жоқ. Нешегенде мұнда бетін Все, бүтін вариантлар бұлырға мүмкін түгіл. Мұнда башқаша бұлырға да мүмкін түгіл. Дүртке 2. Әйбет, мен ашады. Шәп. Шыны білмедің ме? Білмедім, шол Зульфия нешем соңында. Біздің әлі... Білмедім, бет білмедім. Мен мұнда соным, сізге неше есеп қолды, неше жыр қолды Икені Рүстемге жеңдірсек, Ярар, әйдегіз нешек бұла шулай бұлайын деймі? Әйе. Ішеу қолған бұға елғышмасам. Әйдегіз давам етейік, келесі... Жоқ деп ойма, үйленесім келмейді, амынсы әзір уже костюмын киіп қойған Рүстем. Рүстем киіп қойған? Жоқ, міне бұл мужик. Бірсі, не? Мұнда неге екі мұжиксың мен аңламайым. 21-ші ғасырда яшыңыз Рүстем. Жоқ, ғафу етіңіз. Мен сіз. Меңа білесің ме, Зульфия ханымның шул хәтлі, Зульфия Найлинның фикірләуі ұшый. Ул инде менә дөрес сүзләр әйтеп бара, ләкин менә шуны бәйләп җибәрсә, Ну, ике мужик пар була алмый бит инде Рүстем. Тиеш түгел. Тиеш түгел, парсыз нәрсә монда. Ну, уртасында йөзек тора монда. Жоқ, сен нәрсе әйте башладың. Мен білмейм. Дұрыс юнәлештә булгансың бит. бая әйтә башлаган идегез. Юк. Юк дигән җыр бармы? Юктан башлый торган. Юк сүз. Юлларыма каршы чыкты. Бер мужик икенчесенә җырды. Кулларымнан син тартып. Тиксин. Астагфирулла, тәүбә. Астагфирулла. Әйдәгез инде. Нәрсә соңга бар. Юк, әйе. Юк. Юк, мен өйләнмәйм шикелле дигән җыр белән. Юк, искә төшмәй ул просто менә. Юк, дим. Популяр җыр инде, аны беләләр. Популяр җыр әйе иде. Юк. Үзе Зөлфәтме? Үзе өйләнгәнче. Ничегрәк ул? Зөлфәт Зиноровмы? Ничегрәк ул җыр? Юк. Юк, мин өйләнмим. Хәтерләйм. Шундый. Biz ona әйтә алмыйбызмы әллә бу җырны? Юк, Рата. Юк. Яратма кирәк түгел нәрсә бу? Ярат нәрсә? Менә Рөстәм әйтте бит инде. Зөлфәт Зиноровның Әйдә. Юк, дим, мен өйләнмәйм. Юк, өйләнмәйм. Шул инде шул, әйе, димәк. Юк дим әле мен өйләнмәйм. Нигә кияргә камыт. Вот точно. Дөрес. Афәрин белми халык. Мин беренче тапкыр бу җырны. Менә теге бар бит әле, ишетелә дигән сүзләр. Ишетелә бая гармунчы турында, аю йөрәк турында. Монда да мин Зөлфәт тәбрисендә сораган бар. Нәрсә дип әйтәсең дип. Онда билди халык. Билди халык. Билди халык. Билди халык. Билди халык. Билди халык икән. Юк, бер генә килгән яшьлекнең кадерен билди халык икән анда. Билди халык. Мин дә шок каткан идем. Билди дигән сүз барлыкка килә. Мен яңа сүз. Билди. Кычкырып әйтмәйсең ул. Ул начармыни ул? Ул сүз начармыни? Кара күләләр рәхәтләнеп. Җәмәгать, менә мин чынлап та белмим ул сүзне. Син кызардың. Сез бызыклар, сез икегез дә бызык. Без ул ягы беләндер инде, ягы беләндер. Мин Казан кызы, бездә аны сүз әйтәләр. Сездә башкачарак әйтәләр. Onlar әйтерсез инде. Кайташтарга сорайлы, бу аякларында юк микән ул сүз? Сырармы? Эшкә 4 исәп, эшкә 4. Кабул ителдеме димен? Кабул ителде, әйе. Зөлфәт Зинуров дип әйтелде. Зөлфәт Зинуров дип. Юк, мин өйләнмим дип әйтелде, аның тагын нәрсәсен сорыйсың дагын. Эшкә 4, әйдәгез дәвам итик. Соңгы сүз.
Ой, ник басты мен Зульфия. Мен білем бұл жүрді. Сен молодец, Айда бірге жырлайбыз. Шәу, әгер білсәгіз... 2, 3. Йөрәгеннән үбәр идем, күренми шул йөрәк. Аю, йөрәк, сырлы йөрәк. Яши! Тирәндәрәк. Бу жыр қызыл жіп білән бірінші турдан үшінші тур барды һәм әлігі... Рүстәмгә. Шешексіз Рүстәмгә. 200-ге де. Юк, тигезләнә. 05-05. Қоғидәлер біздің қырғыз. Шуңа күрә кім бірінші тимәгә басып жауап берді. Мен автоматик рәвештә басып бірге жырласағыз да. да. Нәрсе дейсің енді? Театр яқтылыққа, нұрға елті, бары бірге әштейсі бар, бірге қойтасы бар. Бүйік юлға жібермей, оңға елті. Тырылша буладыр инде. Нәрсе дейсең де, бары бір біздің татар кішісіне, татар халқына театр керек. Татар театрсыз яши алмай, һәм исәпні санауның мәгънәсе юк. Біз һәр бір турда ничия белән бардық. Бу турда Her bir turda 8 bardı bizning исәп. Bu turda искәрмә булмады. Bu очракта да 4-4, birinchi tur 4-4 иде, икенчесе 3-3 иде, монысы 4-4. Булай булганы бар иде мәдә. Булай булганы юк иде. Булай булганы бер кашанда юк иде. Валлаһи дип әйтәм, минем хәтеремдә бер дә булмады. Эй, Зульфия. Аллаһка шөкер. Булай терп на шоп итеп алу җитми инде. Идионо. Зур кешене кочакларга кирәк. Зур кешене кочаклау рәхәт икән. Рәхәт, Йомшак, зурдыр үзе. Менә бит аю дип ишетелә. Димәк, мөхтәрәм артистлар тапшыруыбыз шулай итеп ахырына да якынлашты. Без тагын бер тапшыру яздырабыз. Һәм бу татар сәхнәсендә тудырган образларыгыз өчен, үлмәс образларыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Әле тагын сезгә тантана булды, сезгә дә тантана булыр дип алып ышанып калабыз. Сезгә халык артисты булды, сезгә дә халык артисты булыр дип ышанып калабыз. Дөнья барыбер үзенең көнен итә ул, барыбер барсы да урнаша. Киләсе очрашуларга кадәр Иң мөһиме рольләре булсын. Сәламәтлек булсын, роль була ул. Исәнлек, саулык, сәламәтлек. Тамаша залы шыгрым тулы sold out булсын спектакль сайын, премьера сайын. Sold out. Sold out татарча. Sold out. Дөрес самагым икән. Һәм куркып кына ничектер булдыра алырбыз микән, аңларбыз микән без бит интеге бик яшьләр түгел, дип куркып кына килгәник, бик рәхәт күңелле булды, рәхмәт. Шундый рәхәт. Нәрсә җитмәде дә кебегә мәзрәк. Җитеп бетмәде, тагын да. Алай булганда әйбәтрәк ул. Әйбәтрәк Кайтып киткәнче. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә, исән сау булыгыз. Сау булыгыз, без киттек. Киләсе очрашуларга кадәр.